Бисмиллах, альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Ассаламу алейкум, ғазиз дин қардашларым. Изгі Рамазан айының кешлерінде дәріслерімізді давам етеміз. Ризықларны, мал-мүлкетлерні Аллахның рахметі иле арттырабыз да арттырабыз. Һәм бүгін шираттағы ризықларны кеңейтуінің сірі, альхамдулилля, менімше енді бүгінгі күнде бик актуаль, бик кереклі, һәм бізге де қызық болыр деп ойлаймын. Ол да болса хизмет ету. Адам баласының Раббысы язған ризығын хизмет аша, кәсіп аша табуы. Әлбәтте, достарым, һәр мусульман бүтін ризықның да бір Аллах қолында икәнен біле, һәм моңа иман китерә. Монсыз мусульман булып булмый, монсыз иманлы булып булмый. Һәм Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә «Ва фис-самаи ризқукум» дип безгә вәгъдә кыла. Сезгә буласы ризык ул күкләрдә язылган ди. Күкләрдә язылган ди. Зарiyat сүрәсе 22-нче аят. Һич шиксез ризыклар Аллаһ кулында. Ләкин Аллаһ Тәгаләнең галәме билгеле бер кагыйдәләр белән яши. Бу кагыйдәләрне Аллаһ Тәгалә куйды. Һәм галәмдә яшәгән бер кемдә, бер нәрсәдә Аллаһ куйган шушы тәртипләрдән, кагыйдәләрдән берничек тә читтә кала алмый. Аллаһның урнаштырган һәр бер канунында бар хикмәт, бар гаделлек. Һәм Аллаһ җан ияләренең ризыкларын үз өстенә алды. Әмма һәр җан иясе үзенең ризыгын үз өендә, оясында көтеп утырырга түгел, бәлки чыгып эзләргә, аның юлларын өйрәнергә, хезмәтен куярга тиеш. Аллаһ шиксез кудрәт иясе. Әллә ул теләсә кешегә хезмәт куймыйча да ризыкны китереп бирә алмыймы? Әлбәттә ала. Әмма ләкин малның бәрәкәте, ашаган ризыгың тәмле булсын. Тормышның һәм тормышта булган әйберләрнең кадере булсын өчен аңа үзеңнең хезмәтеңне кертү тиеш булып тора, шарт булып тора. Чөнки монда да хәтта әмер кайта безнең нәфесебезгә. Нәфес, менә бу ишебездә утырган мин, ул үзен бик ярата. Һәм ни өчен кешегә үз кулы белән эшләгән әйбер кадерле була. Үз кулы белән пешергән аш тәмле була. Үзем әле кичкенә вакытта, кай вакыт әти кайтуга бер файда эшлим дип аш пешереп куя идем. Нәрсә бар бөтенесен тутыра идем, беләсезме, шундый тәмле була иде. Шундый тәмле була иде, ләкин әти никтер еш кына ул ашны ашый алмый иде. Чөнки үзең үз кулың белән хезмәт иткән ул кадерле була. Чөнки менә бүген без ил күләмдә патриотизм турында сөйлибез, шулай бит инде төрле фильмнар чыгарабыз. Менә бу әлбәттә минем караш, патриотик тәрбияне төрле яктан бирергә була, ләкин нәфис гыйлеме ягыннан караганда, кешенең минлеге дигән әйберне читкә куймасак, нәфис ярата үзен. Һәм илне, яшәгән шәһәреңне, авылыңны яраттырыр өчен анда кешенең хезмәтен кертергә кирәк. Әгәр дә шәһәрдәге бер агачны кеше үзе утырта икән, урысча әйткәндә ул аны ни за что сындырмый һәм сындыртмый. Чөнки ул аны үзе утыртты. Кулына көрәк алып. Менә шуның кебек кеше иленә хезмәт итәргә тиеш. Кеше җиренә хезмәт итәргә тиеш. Шул вакытта ул илне дә, җирне дә ярата башлый, чөнки нәфес үз көчен керткәнне һәр вакыт ярата. Менә монда дагын шулай. Кеше хезмәт итеп алган әйбернең әлбәттә кадерен күпкә яхшырак белә. Шуңа күрә Аллаһ хикмәт иясе ул безгә шушы кагыйдәне урнаштырган, Аллаһ язган ризыкны да эзләп алырга кирәк. Мусульман кешесе ул гыйбадәтен вакытында, үз вакытында кылса, хезмәтнең, кәсепнең дә үз вакыты була. Изге җомга көнендә җомга азанын ишеткән һәр мусульман ул сәүдәсен, кәсебен, басуын, кырын игенен калдырып, кая Аллаһ йортына җомга укырга китә. Ләкин җомга намазы укылгач та ул иркенәеп мәчеттә китап укыпмы, йоклапмы, вакытын үткәрәме? Юк. Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Җомга укылгач та яңадан минем ризыкларны эзләргә китегез дип боера.
Һәм Җомга сүрәсе Аллаһ Тәгалә 9-нчы аятта иң беренче чакыра безне: "Я аyyuhallazina amanu إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع". Эй иман китергән бәндәләр, әгәр дә җомга көнне җомга азанын ишетсәгез, барыгыз да ашыгыгыз Аллаһны зикр итәргә, Аллаһны искә алырга, зурларга, ягъни җомга намазын укырга. وذروا البيع. Калдырыгыз сатыш алышларыгызны, алыш бирешләрегезне, ягъни нәрсә ди? "Заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун". Ди, әгәр белсәгез, бу сезнең өчен хәерлерәк булачак ди. Калдырыгыз сәүдәне, калдырыгыз басу кырыгызны, чөнки җомга ир кеше җомгага барырга тиеш. Әмма ләкин фа иза кудиятис салату, җомга намазы укылса ди, фанташиру фил арди. Таралыгыз җир буйлап ди. Җыелышып, өелешеп мәчеттә утырыгыз дими. Таралышыгыз. Җомганы укыдың булды, намазыңны укыдың булды. Бар, тарал. Һәм нәрсә ди? "Вабтагу мин фадлилла", Аллаһның сезгә булган рәхмәтен эзләгез ди. Аллаһның сезгә булган рәхмәте, һәм менә монда рәхмәт мин рәхмәтиллаһ дими, чөнки күп җирдә рәхмәт дигәч, анда ахирәт турында сүз бара. Фадлуллаһ дигәндә килә дөнья нигъмәтләре, дөнья байлыклары, дөнья ризыклары. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Намазны укыдыгызмы? Китегез, җир буйлап таралыгыз, Аллаһның сезгә булган ризыкларын, байлыкларын эзләгез, ягъни сату итегез, кәсеп итегез, җир сөрегез, иген чәчегез һәм башкалар, һәм башкалар. Җомга сүрәсе 9-10 аятлар. Һәр кешенең ризыгы, аның тәкъдире күктә. Ләкин карагыз, алтын да, көмеш тә яңгыр булып күктән яумый. Алтынын да, көмешен дә нишләргә кирәк? Җир куеныннан казып, михнәт чигеп, маңгайыңның 7 кат тирен чыгарып алырга кирәк. Алырга кирәк. Менә бу Аллаһ куйган хикмәт, җәмәгать. Аллаһ шуңа күрә динебез чакырмый безне гел мәчеттә, мәдрәсәләрдә булып, өйдә ятып, нәрсә? Алма пеш, авызыма теш дип, ризык көтеп яту исламда дөрес түгел. Ислам дине ул тырышлык дине. Ислам дине хезмәт дине. Аллаһ Тәгалә ялкаулыкны һәм ялкауларны сөйми. Әгәр берәүгә Раббым Аллаһ ниндидер һөнәр бирсә, ягъни ул кулы белән тотып нәрсәдер ясый белә, нәрсәдер эшли белә. Әгәр дә берәүгә Аллаһ Тәгалә кәсеп бирсә, үз ризыгын табу бәхете насип булса, җәмәгать моңа сөенергә кирәк. Моңа сөенергә, моңа шатланырга кирәк. Күпме кешеләр, кайсылары авыру сәбәпле, кайсылары ялкаулык сәбәпле, анысы да куркыныч, авыру, хезмәт кыла, кәсеп итә, үз көннәрен күрә алмыйлар. Әлхәмдүлилләh, халкыбыз ничә еллар иман, дин белән яшәп, элек-электән үзенең тырышлыгы, үзенең хезмәт сөючәнлеге белән тирә-юньгә тирә-юньдә дан тоткан булсын, ул анда Алтын Урда, Бөек Болгар, Казан ханлыклары. Әлхәмдүлилләh, нинди зур дәрәҗәләр, ул бит тырышлыксыз дәүләт тормый, тырышлыксыз бернинди казанышлар да булмый. Һәм менә шушы хәтта халкыбызда буыннан буынга күчеп килгән, карагыз, әдәби әсәрләр, мәкалләр, шулай бит инде халык мәкалләре, халык җырлары, әкиятләрдә нәрсә? Эш сөюне алга куйган. Эш сөю булган, алга куйган. Һәм менә шушы качандыр бөек дәүләтләрне тоткан, төзегән ир һәм хатыннарның балалары, аныклары бүген нәрсә? Ялкаулык авыруына интегеп, мискенлеккә төшеп барабыз. Һәм чыннан да менә бу хәлләрне Риза хәзрәт Фахриддин яза, ничек итеп менә бүген ул 100 ел элек яза, бүген Европа ничек алга китте ди, ислам җирлекләре калды, безнең халык һөнәрсез, кәсепсез, хезмәтсез калды ди, ялкаулык безнең афәтебез дип, ул инде моннан 100 ел элек ачынып яза хәзрәт, Аллаһның рәхмәтендә булсын. Риза хәзрәтләре. Шуңа күрә бүген дә бит җәмәгать кайбер авылларга килсәң, бөтенләй чит илләрдән килеп, башка милләтләр шунда бакчалар үстереп, нәрсәдер эшләп, бик күп эшне башкалар эшли, кызганыч, күбебезнең эшлисе килми. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә иртә һәм кич дуга кылган һәм дуга кылырга кушкан, һәм шушы дугада Раббым мине сакла шуннан дип без алдагы бер дәрестә аны үткән идек. Һәм шул дугаларның берсе: Аллаһумма инни аъуду бика, я Раббым сакла мине минәл һәмми вәл хузни,
кайгы хәсрәтләрдән, борчулардан сакла. Ва а'удhu бика минал аҗази вал касали. Һәм сакла мине гаҗизлектән, гаҗизлек, көчсезлек дидек инде шулай бит, бер нәрсә булдыра алмау һәм касал ялкаулыктан дигән. Мине ялкаулыктан саклауыңны сорыйм дигән. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям үзе дә бик тырыш булган, өйдә булсынмы, басу кырда булсынмы, һәр вакыт өйдә хатыннарына ярдәм иткән, нәрсәдер эшли торган, нәрсәдер ясый торган булган. Әлхәмдүлиллаһ, гомумән бөтен пәйгамбәрләр без беләбез, аларның иң беренче кәсепләре көтү булган. Алар төннәр белән сахрада, шунда шүлдә көтү көткәннәр, шул сарыкларны, малларны кайгыртканнар, ягъни кәсепле булганнар. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям кешеләрдә дә шундый тырышлык тәрбияләгән, хезмәт итү тәрбияләгән, хезмәт сөючәнлек тәрбияләгән. Һәм хәтта шундый очрак була. Алар бик күп Пәйгамбәребезнең тормыш сирасында, тарихында, ләкин мин инде бөтенесен вакытыбыз юк. Берсен генә китерәсем килә, бер кеше сөйкле Пәйгамбәребез янына килә һәм аннан садака сораган. Садака. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга бөтен кеше байлар садака алып килгән. Беренчедән Пәйгамбәребезгә садака алу харам булган. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга садака алу харам һәм аның гаиләсенә. Шуңа күрә ул үзе бер нәрсә алмаган. Тамагы аш булса булган, ул алмаган. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям шушы садакаларны җыйган. Ул инде шундый безнеңчә әйткәндә бер бюджет кебек оешкан һәм шуннан мохтаҗларга бирә торган булган һәм кешеләр килгән. Ул инде әлбәттә аларның кыяфәтләренә караган, аның саулыгы, сәламәтлеге, аягы, кулы төзекме, күзе күрәме, колагы ишетәме, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям бөтен нәрсәне кем әйтмешли контрольдә тоткан. Көннәрдән бер көнне бер ир килә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям карый, аягы, кулы сәламәт, хәер сорый. Күрәсең инде бәлки биргәндер, икенче көнне тагын килгәндер. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Синең ди өеңдә берәр әйберең бармы?" ди. Ягъни сатырга берәр әйберең бармы ди. Калган кешеләр дә бит Пәйгамбәр сирәсендә. Шуннан соң бу кайтып өеннән тегене моны вак-төяк алып килә. Нәрсә бар шунда, тегесе булса вак-төяк алып килә дә Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шунда тезеп бу әйберләрне сата. Ягъни моңа акча чыгарып бирми, үз әйберсен саттыра. Һәм сатканнан соң шушы акчаларны, анда инде бераз гына акча була, моның кулына тоттыра да әйтә: "Бар ди, ана кырыган агачлар бар, шуларның ботакларын кисеп ди, утын ясап ди, утын сат, берничә көн күземә күренмә ди." Анда әйтә инде ничәдер көн. Һәм бу кешене куып җибәрә. Шуннан соң берничә көн ул бу китә, шулай кипкән агачларны кисә бу кеше, кары җыя, бауына урап, аркасына салып базарга чыга, сата һәм субханалла, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга берничә көннән килә, моның кулында акчасы бар. Бу әйтә инде: "Я Расулулла, менә мин ди утын сатып ди." Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Күрәсеңме ди? Күрәсеңме ди? Сезнең өчен ди, каядыр барып, шушы утынны җыеп ди, шул утынны бәйләп сыртына салып ди, базарга алып барып, шул утынны сатып көн күрүе ди, кешедән соранып, кемдер бирә, кемдер бирми ди, соранып утыру кимчелегеннән, хурлыгыннан хәерлерәк ди. Ягъни хезмәт итте, тырышты." Шулай итеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям менә бу сахабасын тәрбияли. Әйткәнемчә, андый мисаллар алар күп Пәйгамбәребезнең сирасында. Һәм әлхәмдүлиллаһ, ислам динебез һәр вакыт кешене хезмәткә чакырды. Хәтта менә Риза Фахриддин бик кызык яза, үзенең Җавамигул Кәлим шарихы дигән китабында бер хадисне аңлатканда шушы хезмәт сөючәнлек турында әйтә. Хәтта әйтә, булды шундый заманаларда, ул бит инде менә әлегелектән әйтик борынгы Греция тәрбиясе кергән, фәлсәфә кергән, ул бит инде Платоннар, Аристотельләрне укыганнар кешеләр һәм шушы фәлсәфә галимнәре, алар бит инде хезмәт итүче, әйтик, бу кастаны, хезмәт итүчеләрне алар үзләреннән түбән күргәннәр. Түбән күргәннәр һәм алар менә шундый бөек затлар, алар эшләмиләр бер нәрсә, хезмәт итмиләр, калганнар аларга эшли дип, алар эш эшләүне, менә бу һөнәрчелек, ремесло дип әйтәбез инде, алар аны түбәнчелек дип караганнар. Ләкин Риза Фахриддин әйтә, килде ислам ди. Килде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям ди. Инде ул вакытта бит инде Аристотель укулары ниләр таралган була, шулай бит. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә? Пәйгамбәребез алейхиссалат, Пәйгамбәребездән соң бигрәк тә менә бу ниләр, фәлсәфәләр борынгы, алар керәләр ислам дәүләтенә, берничә гасырдан соң ислам җирлекләренә керәләр, аларны тәрҗемә итә башлыйлар.
Һәм кешеләрдә шушы фәлсәфә тарала башлый. Шуңа күрә Риза Фахриддин әйтә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям килгәч ди, хезмәтнең данын күтәрде ди. Эш сөючәнлекне күтәрде ди. Хәтта ислам кешенең үз ризыгын маңгай тире белән эшләп алуын нәрсә гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрә. Гыйбадәт. Чөнки Аллаһу Тәгалә Куръани Кәримдә үзе ризык миндә ди, ләкин ул ризыкны эзләгез дип боера. Һәм мәсәлән, Ганкабут, Үрмәкүш сүрәсе 17-нче аят. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Иннәлләзина таъбудуна мин дуниллаһи ла ямликуна лакум ризқа." Сез Аллаһы Тәгаләдән башка табына торган путлар ди. Беләбез, алар инде Аллаһ гарәпләрдә дә булды, ниндидер таштан, нәрсә агачтан путлар ясап, анда хөрмәдән ясап, әввәләп алар шул путларга табыналар иде. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Сез Аллаһы Тәгалә, ләкин шул ук вакытта алар Аллаһны юк димәделәр, Аллаһны бар дип таныдылар. Сез ди Аллаһы Тәгаләдән башка табынган путлар ди, ла ямликуна лакум ризқа ди, алар сезгә ризык бирә алмыйлар ди. Кем сезне ашат? Аллаһ кына ди. Ризык бирә алмыйлар ди. Фабтагу индаллаһи ризқа ди. Шуңа күрә ризыгыгызны Аллаһтан эзләгез ди. Эзләгез ди, Аллаһ Тәгалә әйтә. Вa'будуһу вашкуру ләһ ди. Аллаһка гына гыйбадәт кылыгыз, һәм аңа шөкр итегез, рәхмәтле булыгыз ди. Иләйһи турҗагун, һәм Аллаһ Тәгаләгә кайтачаксыз ди. Шуңа күрә ислам хезмәтне күтәрде. Ислам менә шушы һөнәрчелекне күтәрде. Хәтта Риза Фахриддин борынгы әсәрләрдән анда төрле мисаллар китерә, ничек итеп бер анда патшаның, әйтик, патшаның улы килеп бер нинең балыкчының кызын сорый, шатып инде, аңа гашык булыпмысың. Шуннан соң әтисе әйтә, син ди нәрсә эшли беләсең соң ди, берәр әйбер эшли беләсеңме ди. Шуннан соң тегесе әйтә, юк ди, минем гомеремә җитәрлек акчам бар ди. Юк ди, кулыңа тотып бер нәрсә эшләргә өйрәнмичә мин кызымны сиңа бирмим ди. Шуннан соң ул барып кәрҗин уручыга килеп шул кәрҗинне урыга өйрәнә. Үз кулы белән кәрҗин урыга өйрәнә һәм үзе урган кәрҗинне күтәреп килә кызның әтисенә. Шуңа күрә бүген дә кызларыгызны сорап килә икән кемдер, аның әтисе бәлки фәлән-фәләновичтер, аның бәлки акчасы күптер, машинасы да затлыдыр. Юк, карага кирәк, аның һөнәре бармы? Ул нәрсәдер эшли беләме? Аның гыйлеме бармы? Чөнки әти биргән ул бүген юкка чыга. Бүген бар, иртәгә юк ул. Кешенең кулында һөнәре булса, ул кирпич сала беләме? Ул нәрсәдер ясый беләме? Гомумән җәмәгать без соңгы 20 елда, бәлки 30 елдадыр, ялгышмасам, без һөнәрчелекне куйдык читкә. Без тәрбияли башладык, эшләмичә байып була торган әйберләрне күтәрә башладык. Безгә санарга кирәк, безгә язырга кирәк, сызырга, ягъни тотып, менә нәрсәнедер кисеп, ул әйбер бетте, ләкин әкрен генә без шуңа кайтабыз. Әкрен генә һөнәрчелек ул барыбер кайта. Чөнки ул һәр заманда кешене ашаткан, кешене яшәткән. Шуңа күрә байның баласы кәрҗинне урырга өйрәнгәннән соң күрсәткәч, күтәреп килгәч, әти кызын бирә. Менә шуңа күрә моны да Риза Фахриддин һәм башка галимнәрбез дә күп яза. Әлхәмдүлилләһ, без әйттек, димәк, кешенең хезмәт итүен ислам гыйбадәт дәрәҗәсенә күтәрә. Һәм әлхәмдүлилләһ, иртә белән гаиләдә әти кеше, гаилә башлыгы беренче чиратта, чөнки исламда хатын кыз түгел, ират эшләргә тиеш беренче чиратта. Ул үземнең хатынымны ашатам, балаларыма ризык эзлим дип, кеше күзенә карап утырудан имин булыйм әле дип, ул Аллаһ ризалыгы өчен өйнән чыгып китә. Ул хәләл кәсеп итә. Әлхәмдүлилләһ, кайтып кергәнче ул Аллаһ юлында була. Кайтып кергәнче һәм семьяга, гаиләгә кайткан акча, ризык бөтенесе садакадан китә. Әле садака гына түгел, әлхәмдүлилләһ, иң саваплы садакаларның берсе. Абу Хурайра радиллаһу анху тапшырган хадистә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте, Аллаһ юлында тотылган динар бар ди. Монда инде изге эшләрне санап китә. Аллаһ юлында тотылган динар. Динар инде ул алтын тәңкә, шулай бит. Аллаһ юлы, мәсәлән, мәчет салу, индидер гыйбадәтхана төзү, мәдрәсәләр тоту, дингә ярдәм итү, Аллаһ юлында тотылган динар диде. Мискенгә садака итеп бирелгән динар ди. Мәсәлән, бар мискеннәр, фақирләр, аларга ашарга юк, аларны ашатабыз. Бу икенчесе. Кыл азат итүдә тотылган динар ди. Элек бит инде булган кыллык һәм ислам
шушы кыллыкны бетерү өчен исламда Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям иң хәерле садакаларның берсе ди, базарга чыгып шушы кешене сатып аласың да кылны һәм аны җибәрәсең. Булды, мин сиңа дарю свободу, син хәзер азат, ирекле кеше дип әйтәсең. Менә бик саваплы эш булды, шулай бит. Һәм дүртенчесе үз гаиләңә тотылган динар диде. Менә шушы 4 динар Аллаһ юлында фәкыйр мискиннәрне ашатуда тотылган, кылларны азат итү һәм үз гаиләңә диде. Шушы динарларның да иң саваплысы үз гаиләңә тотылганы дип әйтте Пәйгамбәребез алейхиссалату вассалам. Һәм менә монда субханаллаһ сорау туа, ни өчен ирнең үз гаиләсенә алып кайткан акчасы иң саваплы садака, хәтта кыл азат итүдән, хәтта мәчет, мәдрәсәләр төзүдән дә. Ни өчен шулай? Чөнки беләсезме, әгәр дә мәчет, мәдрәсәне дә төзергә кирәк. Әмма мәчетне син төземәсәң, башкалар төзи. Мәдрәсәгә син бирмәсәң, башкалар бирә. Мискинне, урамдагы фәкыйрне син ашатмасаң, башкалар ашата. Ә син кемнеңдер газиз яраткан кызын мин яхшы ир булам дип алып киттең икән, кай вакыт алдап. Иңап кайтып куйдың икән, минем хатын син хәзер дип. Ул сиңа балалар тапты икән, син шуларга әти булдың икән, син шушы хатыныңны кайгыртмасаң, аны кем килеп кайгыртсын? Балаларыңны син ашатмасаң, кем аны каяндыр килеп ашатсын? Шуңа күрә Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям хәтта хатыннарыгыз сезнең әсирләрегез диде. Они ваши пленницы диде. Нинди мәгънәдә, теге мыскыл итеп түгел, ул сиңа кияүгә чыкты ди. Сиңа кияүгә чыкмаган булса, башка берәү алыр иде. Һәм бәлки яхшырак яшәтер иде ди. Ләкин сиңа чыгып, синдә әсир булды ди. Шуңа күрә кара, тәрбияле, аларга хәерле мугамәлә кыл ди. Һәм җәмәгать, бу хадис безгә бик зур шатлык. Бу безгә бик зур шатлык. Бу безгә зур сөенеч Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллямны. Чөнки ирнең бөтен тырышлыгы гаиләсе өчен гыйбадәт, садака. Син кич белән эштән кайтасың, арып, кибеткә кирип, каядыр анда бер буханка ипи, 1 литр сөт, кырына 1 килограмм бананын, башкасын алып, гаиләңне сөендерәсең икән. Әлхәмдүлилләh, бу бит шатлык. Ягъни гаилә чыгымнары, семья расходлары бөтенесе садакадан китә. Хәтта мәсәлән, кемдер элек инде урман кесеп, бура-бурап йорт салганнар, хәзер кеше фатир, квартир сатып ала, күпме әҗәткә шума, кеше кайдыр снимать итеп торалар, шулай бит инде. Кемдер машина ала, гаиләсен йөртү өчен, ул машинага бензин сала, налогын түли. Әгәр дә бөтенесе халал юлдан килгән икән, халал юлга тотыла икән, бөтенесе садакадан китә. Хәтта мәсәлән, элек кыйыдан суап кайтканнар, безнең бабайлар урман кисеп, утын әзерләгәннәр, алар шулай садакасын биргән. Ә хәзер бит инде әлхәмдүлилләh, ай ахырында газга түләдең, коммуналь платежларыңны түләдең, бөтенесе садака. Валлаһи бөтенесе садака була. Хатыныңа кием алып бирдең, балаларыңны мәктәптә киендердең, бөтенесе садакадан китә. Шуңа күрә бер яктан иктисад, экономия булырга тиеш. Теләсә ничек акчаны сарыф итү дөрес түгел исламда, әмма икенче яктан инде экономить иткәннән соң да гаиләңә тотасың икән, моны сөенеп тотырга кирәк. Сыкранып түгел, чөнки син садака бирәсең. Бу синең семьяңа. Әгәр дә теләмисең икән газга түләргә, бар урманга барып утын кис. Бар утын яр, бар утын як, ләкин утын ягасы килми бит. Бар кыйдан суап кайт. Елгадан суап кайт, юк, шишмәдән суап кайт, юк, кирәкми бит. Шуңа күрә түлә, сөен, шатлан. Әлхәмдүлилләh, бөтенесе садакадан китә. Шулай ук җәмәгать, кешенең халал хезмәте һәм маңгай тире белән тапкан ризыгы, аннан да тәмле ризык юк. Әйткәнебезчә, Аллаһ хезмәтсез дә бирә ала, хезмәтсез дә ашата ала. Язылган ризык тешне сындырып керә, ләкин шул ризыгыңны эшләп алсаң, аның тәме бөтенләй башка була. Аның тәме башка була. Чөнки син аңа үз көчеңне керттең. Чөнки кай вакыт чыннан да менә хезмәт итеп үз көчең белән табып ашаган кара ипидән дә хуш ислерәк һәм тәмлерәк ризык юк. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Берегез дә диде, үз кулы белән эшләп тапкан ризыктан да хәерлерәк, тәмлерәк ризык ашый алмас диде. Бу Пәйгамбәребезнең хадисе. Үз хезмәте белән. Аллаһы Тәгаләнең пәйгамбәре диде, Дауд та үз хезмәте белән ашый иде диде. Бу Бухари риваятында килә. Һәм менә бер кызык нәрсә, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, пәйгамбәрләр күп булды, ләкин Дауд ни калды. Ни өчен? Чөнки бөтен пәйгамбәр дә кәсеп иткән. Хезмәт кылган, әмма ләкин бу өлкәдә үрнәк булган, әмма ләкин ни өчен Дауд? Дауд, аны хәтта царь Давид дип әйтәләр. Аның улы Сөләйман, Соломон, царь Соломон, сын Давида диләр. Шулай бит. Бу кешеләр тарихта иң бай кешеләр.
Тарихта бұлардан да бай патшалар, бұлардан да бай кішілі патшалар болмады һәм болмаячак. Һәм менә шушы Дауд алейхиссалам, әгәр дә бармагы белән булай торса, нинди ризык кирәк, нинди хөрмәт кирәк, бөтенесе аның табынына килә. Бөтенесен ашыйлар, ләкин юк. Карагыз, дөньяны шактый күргән һәм дөньяның менә шушы тәмен белә торган Дауд алейхиссалам бик яхшы аңлаган. Үз хезмәтең белән тапкан ризык ул башка ризыклардан тәмлерәк. Шуңа күрә царь Дауд пәйгамбәр шыпырт кына үзенең бүлмәсенә төшеп, шунда кулына шүкеш алып, беләсезме, тимер быжыралардан көбә, гаскәриләрнең көбәсен, ягъни кальшугалар ясый торган булган. Шул кальшуганы каядыр сатып, шуның акчасын алып, шул акчага ризык алган, менә моннан да тәмлесен күрмәгән. Шуңа күрә үз хезмәтең белән, маңгай тирең белән табып алган ризык, мөхтәрәм җәмәгать, аның тәме бөтенләй башка. Бөтенләй башка. Һәм бу Аллаһның хикмәте. Бу Аллаһның кыдраты. Менә соңгы вакытта бит инде күп зарланабыз. Кемдер хәтта ишеткәнем бар. Хәзерге ипиләр бигрәк тәмле түгел инде диләр. Менә элек тәмле булай дип диләр. Менә кирегез кибетләргә. Менә зуррак кибетләр әйтик, менә мәсәлән Бәхетле кебек, Перекресток, башка кибетләр бар шулай бит инде. Анда бүген 2 төрле түгел. Без үскәндә 2 төрле ипи бар явылда. Ул да әле ул ни иде? Байлыгы 30-40 төрле ипи саталар. Нинди генә юк. Агыда, карасы да, яшеле дә, башкасы да, арыш ипие дә, солы ипие дә, борчак ипие дә, карабыда ипие дә, нәрсә генә бүген безгә базар тәкъдим итми. Ипиләрне әле аның махсус тәмләткечләрендә салалар. Ипиләр тәмсез дип әйтеп булмый. Ләкин ник кеше зарлана? Беренчедән ул яшь чакта инде ул ашаган гел тәмле була инде ул. Нәрсәсе дә яшь чак тәмле була ул. Хәзер алыгая башлаганнар. Икенчедән җәмәгать элек кеше хезмәт иткән, элек кеше җәяү йөргән. Элек кеше кулына көрәк тотып, сәнәк тотып, элек кеше кулына тырма тотып, сабан тотып хезмәт иткән. Хәзер ат җигәсе юк. Хәзер скорость алыштырасы да юк. Хәзер газга басасы да юк. Круиз контрольга бастың, машинаны ул үзе алып бара. Әле активный круиз контроль, рәхмәт японнарга, немецләргә бөтенләй ялкауландырып бетерә. Әлбәттә ул кирәк, ләкин җәмәгать ипи бузылмады. Авызлар бузылды. Хезмәт юк. Бүген физик хезмәт юк. Бүген кеше хезмәт белән алмый. Шуңа күрә тәме юк. Булай ризыклар тәмне. Шуңа күрә ризык түгел, авызлар бузылды. Аллаһ Тәгалә инде үзе безне хәерле, бәрәкәтле тормышта яшәтсен. Аллаһ Тәгалә Мөлк сүрәсенең 15-нче аятында әйтә: "Хуаллази Ja'ala lakumul arda dhalula." Аллаһ сезнең өчен җирне буйсындырды ди. Җир сезгә буйсына хезмәт итә ди. Famshu fi manakibiha. Һәм җирнең җилкәләре буйлап, җирнең җилкәләре буйлап йөрегез ди, ягъни аркасында йөрегез ди. Wa kulu min rizqi. Һәм Аллаһның сезгә булган ризыкларын ашагыз ди. Wa ilayhi nushur. Ләкин ахырдан Аллаһка кайтып җавап тотачаксыз ди. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безгә, гаилә әһелләребезгә, балаларыбызга, киләсе нәселләребезгә хезмәт сөючән, һөнәрле булып, кәсепле булып, гыйлемле булып яшәргә, гыйлемле булып үсәргә Раббым балаларыбызга насыйп итсә иде. Һәркем үз кәсебен, үз хезмәтен, үз ризыгын табып, тормышта ашау эше йоклау гына түгел, кешегә шушы хезмәте белән шатлык, сөенеч китерүчеләр булып яшәргә Раббым насыйп итсә иде. Һәм инде безне бүгенге замананың бәләсе булган ялкаулык афәтеннән, менә бу мискинлек, гаҗизлек афәтеннән Раббым безне үзе имин кылсын. Хәерле, бәрәкәтле тормышлар сезгә, исән-имин алдагы дәресләребездә дә күрешергә насыйп итсен. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.